Безнең киләчәктә менә бригаднадан соң 7-нче, 8-нче, 9-нчы ноябрьдә була торган премьерабыз санаулы кичләр. Режиссерыбыз Айдар Сапаров. Мин шәхсән Айдар белән беренче тапкыр эшлим. Мен калса ул шундый үзенчәлекле, үзенең шундый фикерле, шундый төпле режиссер. Бу спектакль турында нәрсә дип әйтәсе килә? Монда бүтән геройлар да бәхетсез, шундый ялгызлык белән көрәшү. Мәсәлән, минем үземнең ролем Зоя. Ул тырыша гомер буе үзенең шәхси тормышын кырырга, бәхетен табырга. Александр Петрович. Вакытлы сезгә фатирга кергән. Безнең спектакльгә инде менә 2 атнадан да азрак кына вакыт калып бара. Әлеге вакытта без декорацияларны көтәбез. Спектакль үзенә бер төрле, анда үзенчәлекле музыка, пластик алымнар кулланыла. Шуңа күрә спектакль бик хисле һәм романтик булачак. Барыгызны да көтеп калабыз. И вот прямо вот катып басып торган, у вас там хорошая мизансцена была во второй части, когда вы как-то, я не знаю, какая-то такая мизансцена была, да, и музыку выключили, и вообще, и разговор тоже, слава бля, mən bля, niyə oturmuysan, mən bля, söyləşirlər нәрсә, сен, значит, скучно, бля, я скучно. И как-то очень все время туда, да, отстраненно, вот музыка идет. Айдар белән беренче тапкыр эшлим. Ләкин Айдар ул инде үзе безнең җигет. Безнең күз алдыбызда укыды, үсте дигәндәй. Шуңа күрә бик җылы мөнәсәбәтләрдә безнең атмосфера эшләү дәверендә ничектер бергә эшлибез. Ул менә безгә мөрәҗәгать итә, без аңа ничектер аңлап бер-беребезне. Ставрополь, 6-нчы кабина. Ижевск, 8-нчы кабина. Иркутск, 5-нчы кабина. Нишләп безнең премьера 7-нче ноябрь, шуны да әйтеп китәсем килә. Марсель абый Сәлимҗанов киткәннән соң безнең театрда шундый традиция кертелде. Һәр аның туган көнендә һәр елны яңа премьера чыгару. Һәм быел да ул традиция дәвам итәчәк. 7 ноябрьдә шушы Александр Володин әсәре буенча куелган санаулы кичләр спектаклендә сезне көтеп калабыз. 7-се, 8-се һәм 9-ы.